Махсус категорияга кирүчеләр белән алып барылган профилактик эшчәнлек турында оператив эш буенча полиция начальник урынбасары Алмаз Гомәров чыгыш ясады. Ул ел башыннан районда террорчылык актлары һәм экстремизмлык фактларын теркәлмәде дип билгеләп үтте. Җинаять эшләре кузгатылмаган, административ җаваплылыкка да тартылмаганнар. Тик районда халык санының бик тиз артуы борчуга сала. В связи с тем, что на территории района быстро строятся и заселяются жилые комплексы, это такие как ЖК Светлый, ЖК Усадьба Сарева, это не дает нам поводу успокаиваться, как указаны населенные пункты переезжают для проживания большое количество лиц, в том числе из других регионов Российской Федерации, которых мы еще не знаем, и в поле нашего зрения эти лица не попадались. Чыгыш ясаучы Богородск һәм Шыгали авыл җирлеге башлыкларына да мөрәҗәгать итте. Яңа күчеп килгән кешеләр турында оператив рәвештә хәбәр итеп, аларны теркәп барыр өчен. Утырыш эше барышында объектларның террорга каршы туруларын тикшерү нәтиҗәләре белән дә таныштырдылар. Районның 27 объектында бинадан кешеләрне эвакуацияләү турында хәбәр бирүче система юклыгы ачыкланган. Мәгариф объектларына паспортлар ясау процессы турында да, профилактик эшчәнлек хакында да сөйләштеләр.